Агромастер җитештерү компаниясенә Россия Федерациясе сәнәгать һәм сәүдә министры урынбасары Альберт Каримов килде. Аның Мөслимгә эш сәфәре белән икенче тапкыр килүе. Я бывал в Муслюмово несколько лет назад, только когда открылась набережная, большое общественное пространство, парки. Здесь проходило большое мероприятие, и я остался очень доволен, под впечатлением, до сих пор вспоминаю, каким образом создается инфраструктура здесь, непосредственно в Муслюмово. Аның белән шулай ук Татарстан Республикасы сәнәгать һәм сәүдә министры Олег Коробченко да бар иде. Кунаклар компаниядәге җитештерү цехлары белән таныштылар. Компаниянең генераль директоры Илгиз Исламов предприятиене тотрыклы үстерү чаралары хакында сөйләде. Предприятие динамично, активно развивается, преодолевает все сложности. Есть планы на будущее, в том числе по развитию. В тех направлениях, которые наиболее сегодня актуальны, это автоматизация, это роботизация, это освоение новой номенклатуры с точки зрения продукции. Это не только сеялки, культиваторы, где они уже сегодня являются одним из таких крупных, серьезных игроков на российском рынке. Но это и тракторная техника, это и освоение различных компонентов, в том числе гидравлической системы. Это все те вещи, на которых сегодня в промышленной политике делается упор, поскольку это основа нашей импортной независимости. Очрашу ахырында кунаклар Илгиз Исламовка Татарстан Республикасы Министрлар Кабинетының Рәхмәт хатын да тапшырдылар. Кунаклар политехник техникумда булып, андагы машина төзелеше һәм укучылар өчен булдырылган мөмкинлекләр белән дә таныштылар. Фәридә Гайнетдинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.